Көн сайын көн узып, барыбызның да гомер йомгагы сүтелә. Бүген исә тагын бер елга милләттәшебез Мастяк авылында туып үскән. Бүгенге көндә Возрождение бистәсендә гомер кичерүче Курмакаева Зөлфия Джиганша кызы олыгайды. Матур гомер бәйрәме туган көне белән аны ихлас күңелдән улы Рафик, хатыны Эльмира, аныгы Радмила, кызлары Тәүфик, Гөлсинә һәм Илгиз ихлас күңелдән котлыйлар. Әнкәебез, сагыш тулы йөрәгеңне кысып, син гомер буе бар авырлыкларга түздең. Зур тормыш авырлыкларын җиңә барып, мине, балаңны тәрбияләп үстердең. Әнкәебез, сезгә әткәй белән нинди язмыш сынаулары аша үтәргә туры килгәнен без хәзер генә аңлый башладык. Син бүген дә безнең өчен яшисең. Балаларым сәламәт, бәхетле, акыллы булсыннар, бер нәрсәгә дә мохтаҗ булмасыннар дип нык тырышасың. Хәтта моның өчен үзеңне бик күп нәрсәдән мәхрүм итәсең. Без моны бик яхшы аңлыйбыз, әнкәй. Һәм бар мәрхәмәтең, кайгыртучанлыгың, сабыр, алтын йөрәгең өчен мең рәхмәтләребезне әйтәбез. Газиз әнкәй, нинди рәхмәт укыйк, нинди җылы сүзләр сайлыйк без. Синең изге мәхәббәтең белән яшибез без сынмый, сыгылмый. Син булганга күрә генә, әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен, озак яшә, исән бул гына. Без сине яратып, сиңа сокланып, синнән яшәү көче алып яшибез. Син тормышыбызның якты маягы да, җылы учагы да, кайнар кочагы да. Бу дөньяга безне кем тудырган, бүләк итеп тормыш шатлыгын, яшәү көче биргән иң мөкатдәс әниләрнең күңел сафлыгы. Кем соң безгә хисле күңел биргән, җырлар өчен биргән бар моңын, җир йөзендә әнидән дә якын иң кадерле кеше бармысың. Хөрмәтле әнкәебез һәм газиз әбекәем, котлы булсын туган көнең, безнең өчен туган көнең. Әйтүрләребез килеп торсын, туганнарыбыз килеп торсын. Кайткан сайын синең яннарыңа колаш җәеп каршы киләсең. Мең рәхмәт әни тәрбиеңә, безнең өчен һәр чак кирәксең. Парлап канат кагу җиңелрәк, язмыш сине ялгыз итмәсен. Тормыш чишмәләре челтерә баксын, мәңге суы кипмәсен. Син булганда безнең тормыш матур, син бит әле безгә бик кирәк. Туар таңнар әле чиксез булсын, шатлыгы да булсын күбрәк. Кадерле Зөлфия Джиганшина, туган көнегез белән сезне, һәр көнегез балаларыгызның мәхәббәте һәм хөрмәте белән тулсын. Һәр чакта да бүгенгедәй кадерле, сөекле, матур булып калыгыз. Ә инде хәзерге җыр бәйрәмегезне тагын да ямьләндерсен иде. Аны сезгә бала, онык һәм кодагыйларыгыз бүләк итәләр. Я вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма.
yumşak gözlerin tuğan günler kubatlансın tağın tağında dileklerini kabul etip al seni barısında tuğan günde zırlaybız şın köngülden kutlaybız bu tağınır kızkara deyip mangayma mengi yaş bol qarı dayıma tuğan günde zırlaybız şın köngülden kutlaybız bu tağınır kızkara deyip mangayma mengi yaş bol qarı dayıma bu tağınır kızkara deyip mangayma mengi yaş bol qarı dayıma mengi yaş bol mangayma. Соң булса да уң булсын дигәндәй, бүген яраткан әткәе безгә дә кытлау хаты, рәхмәт хаты да җиткерәсебез килә. Сүзебез Зеленая авылында туып үскән. Бүгенге көндә Возрождение бистәсендә гомер кичерүче Курмакаев Фатих Саид улы турында барыр. Безнең яраткан әткәебез бала чактан ук әти-әнисенең уң кулы булып, өй, йорт, хуҗалык эшләрендә ярдәм итә. Техника белән мавыга, бик иртә машина йөртергә өйрәнә. Күп киртәләрне җиңеп чыгып, үз гомерендә ул санап бетергесез авыл хуҗалыгында эшләр башкаргандыр. Бүген дә ул фермерлык хуҗалыгында механизатор булып хезмәт итә. Аның турында хаклы килеш җир кешесе дип әйтеп була. Шәхси тормышына килгәндә ул җаваплы, кайгыртучан гаилә башлыгы, үрнәк әти. Тормыш иптәше Зөлфия Җиганша кызы белән тату яшәп, акыллы, мәрхәмәтле, игелекле, үзләре шикелле эшчән ул үстерделәр. Яраткан кешебез, рәхмәт сүзләре артык күп әйтергә мөмкинлек тә, вакыт та табып булмый шикелле. Бүген без ул хәлне дөресләп, синең ярдәмең өчен олы рәхмәт әйтәсебез килә. Бел, без барыбыз да сине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Без сине чын күңелдән, матур туган көнең белән кайнар кытлыйбыз. Сиңа ихлас күңелдән бетмәслек дәрт, саулык телибез. Оптимистик карашың белән бу дөньяны һаман да матурлатып, бар тирә-юнеңдә булган кешеләрне шатландырып яшә. Ә бездән исә бары рәхмәт сүзләре генә кабул ит. Чөнки безнең бүгенге матур тормышыбыз ул синең ару-тару белмәүлек аркасында. Бел, без сине нык яратабыз һәм синең белән горурланып яшибез. Синдәй ирләр очрый сирәк, әни бәхетле табалган. Гомерлеккә синең ярың, хатының була алган. Әтиебез алтын кеше, сыкландыра бар эше. Ярата аны туганнар, күрше-күлән, бар кеше. Бабакайыбыз безнеке бердән-бер бик кадерле. Мәхәббәт аңа карата күңелдә тау кадерле. Бүген аның туган көне, онытылмаслык бәйрәме. Шуңа аңа юллыйбыз без изге теләк бәйләме. Кытлы булсын, матур үтсен бүгенге туган көнең. Безнең бәхеткә дөньяга ашкынып килгән көнең. Кадерле Фатих Саидович, улыгыз Рафик, киленегез Илмира, оныгыгыз Радмила, кудаларыгыз Тәүфик, Гөлсинә һәм Илгиз чын күңелдән котлап, матур җырда бүләккә юллыйлар. Бәхетле булыгыз, үткән туган көннәрегез котлы булсын. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең
Гомер үзәнендә синең эзләр дәшә безне олы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз